Бүгін жымға 25 март эфирда Соба Дулқынары телевидениесі. Отна информацион студиясынан сізні мен Райля Ғалявина сәлемлейм. Хайырлы кеш. Ижат түркімі білен біргәләп отна вақиғаларына көзәту ясыйбыз. Еңілік, ең мұхимнары турында қысқаша. Бу якшәмбе 27 март Россия Федерациясының Milli Гвардия гаскәрләре көне буларак билгеләнә. Халыкның рухи ялы сагында торучы мәдәният тармагы хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен сәхнә түреннән каршылады. Бөтен Россия буенча өстәл теннисы осталары 20-нче мәртәбә Соба җиренә килде. Ә хәзер барысы турында да тулырак. 27 мартта ведомстводан тыш сак бүлеге хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмен бәйрәм итә. Календардагы бу дата Россия Федерациясының Milli Гвардия гаскәрләре көне буларак билгеләнә. Шул уңайдан без үзебезнең районда эшләп килүче филиалның эшчәнлеге белән танышып, атна информацион программабызга хәбәр әзерләдек. Ил җитәкчелеге дә Росгвардиячеләр хәрби хезмәт бурычын намус белән үтәү үрнәген күрсәтүчеләр диеп, аларны зурлый. Байлар собасы үзәгендә урнашкан бу бинада 2015 елдан ведомстводан тыш саклык бүлеге күченеп эшли башлады. Узган ел биредә зур төзекләндерү, яңарту алып барылуын күзәтеп йөрдек. Хәзер ул менә шулай ерактан Росгвардия исеме белән халыкны сәламләп тора. Тыштан балкый, эчтән кайный торган хезмәт урыны бу дисәк тә була. Тревога на объекте. Сигизик башка. Восстановление связи Сіз қоя? с объектовым радиоконтактом. Сработка КТС. Наименование. О. Автогаз-сервис. Богатые Собы, заводская 4. Anladım 8-2 Закир Юсупов'da. Время 14:22. Росгвардияның кизу торучы экипажы тәүлек буе урамнарда патрульлек итә. Ә бүлектә үзәкләштерелгән идарәнең кизу пультлары күзләрне йоммый. Нәкъ менә алар беренче булып тревога сигналын кабул итәләр. Диспетчерның бүгенге хәбәрен алуга да экипаж урынга ашыкты. Газ салу станциясында шикле кешене тоткарлау операциясе норматив кысаларында 3 минутта башкарылып чыкты. Әлбәттә, Росгвардиячеләр мондый шумлы сигналларга һәрвакыт уяу һәм әзер булып торырга тиешләр. Бүгенге операциядә уку кысаларында шуларны ныгытып оештырылды. Бүгенге көндә Соба районы буенча ведомстводан тыш сак бүлеге 250-дән артык. Шул исәптән мөһим дәүләт объектларын, 30 фатирны һәм гражданнарның милеге куелган урыннарны саклый. Хәзерге вакытта террорчылыкка каршы көрәш чаралары кысаларында аларга мөрәҗәгать итүчеләр исәбе артуга табан бара. Ел сайын объекттар артып баралар. Күбрәк менә 3 ел элек алай түгел, менә күбрәк шу антический защитымыз буенча связаны о тревожный томкалар, шу күбрәк мәктәп, садиклар туташты безне һәм социаль значимыйлар күбрәк объектлар. Ну и частниклар тоже бик не керде күп безне тәгә сигнализацияга ясап, безгә договор безнең белән договор заключать итеп. Значит, безгә шаналарны без шул районда объектлар саклыйбыз һәм контрольдән безне районда объектларны. Росгвардия гаскәрләре яхшы җиһазландырылган һәм сугышчан тәҗрибәгә ия мобиль бүлекчәләр санала. Алар куәтле кадрлар һәм техник потенциалга ия. Росгвардиячеләр көн сайын диярлек кеше гомерләрен саклап кала. Бәләгә таручыларга ярдәм кулы суза, җинаятьчеләрне тоткарлый. Моның өчен гаражда техникалары һәрвакыт әзерлек сызыгында тора. Һәр смена экипажының үзенә беркетелгән машинасы бар. Җитәкчеләре Айдар Галиев инде менә 24 ел дәвамында 32 кешелек коллективны ныклы үз тизгенендә тотып, эшне нәтиҗәле оештырып алып бара. Бездә инде егетләр һәрбер армия сафларында хезмәт итеп кайткан егетләр төрле войскаларда, погран войскаларда, артиллерияләрдә шунда хезмәт итеп кайткан егетләр işte физик яктан һәрберсе таза сәламәт, потому что монда эшкә кергәндә яңадан bir кат 5 комиссия узып, үтеп, үзеңнең сәламәтлеген буенча, спорт буенча зачетлар издап итеп кергән егетләр һәрберсе дәген үзебезнең районның тынычлыгын саклый торган егетләр. Молодцы, һәрберсе физик яктан развитый,
Таза жігітлер құралдан ату бойынша болмасын, біздің республикада біз призурында барабыз. Оларның группа задержания бойынша өзлерінің ярышлары өте. Анда машина йөртүп, ondan soň prestupnikni задержать бойынша üzerinin uzun normativler var, onların da yaxşılığına tapşırıp, kurslar, nelerin, zaşıtlarını yaxşı bilgi verip, Respublikada birinci işlikte yürütülen kolektiv yigitleri, onlara malası. Сак хезмәте бик катлаулы. Монда үзеңне гел контрольдә тотарга кирәк. Тәҗрибәле хезмәткәрләрнең дә даими физик мөмкинлекләрен ныгытып торулары аңлашыла. Шулай яшьләргә үрнәк булып, аларны үз артларыннан ияртәләр. Моның өчен атнага бер көннең 2 сәгате нәкъ менә физик әзерлеккә бирелә. Росгвардиячылар хукук саклау органнары белән берлектә террорчылыкка, экстремизмга, оешкан җинаятьчелеккә каршы көрәшү һәм шәхси сак эшчәнлеге белән шөгыльләнәләр. Мөһим дәүләт объектларын, махсус йөкләрне саклыйлар. Әлбәттә инде корал әйләнешендә контрольдә тоталар. Корал эшләре белән бәйле бүлек Росгвардияның аерым бер тармагы. Биредә коралның исәбен алып баралар. Аны теркәү, рәсмиләштерү, сакланылышын, кулланылышын контрольдә тоту кебек эшләргә җаваплылык йөкләнгән. Безнең тармак госуслуга күрсәтә 25 төр буенча. 25 төр буенча, менә шуларның основнойлары инде утлы коралга катышлы. Шулай ук безнең районда булган особый уставлы организациялар бар. Алардан безнең контрольдә тора. Аларда да утлы корал белән куллану каралган. Шул ук вакытта безнең митиндә ел әйләнеше ахыт сезоннары ачыла. Менә шу ахыт сезоннарда без рейдлар ясыйбыз, чыгып урыннарда тикшерәбез, таләпләргә туры киләме, нарушениялар юкмы безнең охотниклар ягыннан. Бүгенге көндә бүлектә Саба һәм Теләче районнары буенча 450 корал тотучы исәптә тора. Аларның исемнәренә 750 корал рәсмиләштерелгән. Бу исемлек соңгы елларда аеруча арту юнәлешендә икән. Кешеләр бигрәк тә ау сезоны якынлашканда спорт ату мәйданчыкларында шәхси шөгыльләнү өчен коралланалар ди Айнур Каюмов. Корал сатып алу артында бик күп документ, рәсми, шәхси тикшерү эшләре тора. Барысы да тәртиптә булган очракта гына бүлек корал сатып алуга лицензия бирә. Аның нигезендә генә кеше корал сатып ала. Бәяләре 15 меңнән башлап, әллә ничә 100 меңнәрдән артып китә. 27 март календарда Россия Федерациясының Milli Gvardiya гаскәрләре көне буларак билгеләнгән. Ул 2017 елдан Россия президенты указы белән хәрби традицияләрнең күчә килүчәнлеген саклау һәм Россия Федерациясының Milli Gvardiya гаскәрләрендә хезмәт итү абруен күтәрү максатында билгеләнгән олуг бәйрәм. 27 көнне Росгвардия ишкан көн битне шушы көн бәйрәм белән коллективны шушы бәйрәм белән котлыйм. Һәм лаеклы ялда булган пенсионерларыбызны да шушы бәйрәм белән котлап китәсем килә. Һәрбарчасына исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаиләләрдә тынычлык булсын иде, илебездә иминчелек булып, матур тормышта яшәргә язсын. Һәрбер бәйрәм белән. 23 марттан 5 апрельгә кадәр республика территориясендә киң масштаблы язгы каникуллар профилактика чарасы үтә. Максаты балалар катнашындагы юл транспорт фаҗигаларын кисәтү. Статистика буенча юл фаҗигасы корбаны булучы балалар арасында күбесе җәяүлеләр. Моның сәбәбе юлны тиешле булмаган җирдән чыгу, тротуардан йөрмәү, кагыйдәләрне үтәмәү. Бу көннәрдә ЮХИДИ инспекторлары шәмәрдәнләр белән әңгәмә корды. Здравствуйте, мы юриты Шамарданского лицея. Мы вышли на профилактическую акцию. Вы перешли дорогу правильно. За это мы дадим вам памятки и фонарики. Не нарушайте. Юлны тиешле җирдән чыккан укучыларны Шәмәрдән лицейның яшь инспекторлары мактау сүзләре белән каршы алса, күз алдында кагыйдә бузучыларны киресенчә тәнкыйть утына тоталар. Андыйларга карата аерым аңлату эшләре алып барыла. Бүгенге акциядә пешеходный переходтан йөрергә кирәк. Һәм
лево-правоға қарарға керек. Тәртип бузучылар күпме? Көп. Аларга ниләр аңлаттыгыз бүген? Бүген без аларга күрсәттек, кайда пешеходный переход бар, кайдан юлны дөрес итеп юлны үтәргә кирәк. Надо проходить дорогу по пешеходному переходу. Еще надо носить светоотражающие элементы. Летом на велосипеде смотреть направо, налево, чтобы убедиться, что нет машины. Летом на велосипеде по проезжей части кататься до 14 лет запрещено. Можно кататься по тротуарам и по специально отделенным местам, по дворам. Яш инспекторлар үзләре белгән юл йөрү кагыйдәләрен башка укучыларга да төшендерергә тели. Юллар шуклык һәм игътибарсызлыкны яратмый. Алган мәгълүматларны укучылар мәктәп капкасыннан чыгып киткәч тә онытырга тиеш түгел. В нашем отряде юных инспекторов дорожного движения 24 ребенка на сегодняшний день успешно работают. Им эта работа нравится, сами изучают правила дорожного движения и также ведут пропагандистическую деятельность. Олда біздің планнар безопасное колесо конкурсына әзірлік. Вот каникул вақытында шуңа напор ясап әзірләнергә дип уйлыйбыз. Шунда планнар құрып торабыз. Апрель айында шул конкурс булырга тиеш. Лицей каршындагы юлда иртәнге сәгать 7-дән 15 сәгатькә кадәр машина хәрәкәте шикләнгән. Бары тик хезмәт күрсәтүче оешмалар, почта, мәктәп автобусы гына искәрмә була ала. Кагыйдәгә буйсынмаган шоферлар белән дә әңгәмә булды. Там стоит знак «Въезд запрещен». Почему нарушаете? Я оставил человека просто оттуда, поэтому зашла и заехала. Профилактик акция кысаларында кисәтү генә ясала. Алдагы көннәрдә мондый гамәлләр өчен шоферлар штрафка тартылачак. Мы вручаем вам памятку, чтобы вы больше не нарушали фонарики и светоотражающие элементы. Спасибо вам. Обязательно посмотрите их дома. Больше не нарушайте правила дорожного движения. Всегда смотрите на знаки. Юлның уртасыннан йөрүгә яратучы җәяүлеләрне инспекторлар ерактан ук күреп алды. Өлкәннәр балаларга үрнәк булырга тиеш. Бүтән кагыйдә бозмагыз дип мөрәҗәгать иттеләр. Бүтән юл уртасында йөрмәгез. Фонарик үзегез генә йөргәндә. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде болай булгач. Эшкә памятка иде укырсыз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Эшләрегез уңышлы булсын. Рәхмәт. Молодцы, молодцы. Хәерле юл. Көннәр Җылытуга район авыл урамнары велосипед, самокатта йөрүче балалар белән кайнап торачак. Укучылар мәктәпкә дә тәгәрмәчле дусты белән килә. Андыйларга карата да кагыйдәләрне искә төшерү башланды. Юлчылары безнең пешеходларга, пешеход мәктәп укучыларына, зурларга юл йөрү кагыйдәләрен яңадан бер кат искә төшерделәр. Яктылык кайтарга шимитлар тагып йөргә кирәклеген искәрттеләр һәм инде үзләре дәгән тематик белешмәлекләр һәм инде светоотражающие элементлар, фонариклар тараттылар. Безнең инде мондый чаралар һәр даим дәвам итә. Мәктәпләрдә, садикларда укучылар инде яшьтән барбер юл йөрү кагыйдәләрен белеп үсәләр һәм инде үтиләр дип әйтәсе килә. Бар инде шундый очракларда нарушать иткән андай очраклар булмасын иде. Шуның өчен инде бу өлкәдә эш алып барыла балалар белән. Рейд барышында инспекторлар өлкән яшьтәге җәяүлеләрне дә күзәтте һәм күбесенең кагыйдәләргә буйсынмавы ачыкланды. Шәмәрдәнлеләр белән әле бу уңайдан дәвамлы аңлату эшләре уздырырга кирәк. Алар инде юлдан йөргә тиеш түгел, йөргә тиешләр тротуардан. Тиешле җирдән генә чыгарга тиешләр. Тиешле җирдән чыкмаган өчен аларга җәяүләргә штраф 500 сум. Шулай ук административ штраф каралган шоферларга дагы пешеходный переходтан җәяүләрне уздырмаган өчен аларга 2000-нән 2000 ярымга хәтлек штраф каралган. Юл йөрү кагыйдәләре һәр кем өчен бер тигез, аңа буйсынмаучылар хокук нигезендә җаваплылыкка тартыла. Саба районы Тенеки авылында яшәүче Хисамиевлар гаиләсенә ярдәм кирәк диеп әзерләгән февраль аендагы хәбәребезне хәтерлисездер. Без анда Әлфиянең 2018 елдан аяклары авырта башлавын, аның башта аксап, аннан тезләнеп йөрүен, хәзер инде коляскага калуын сөйләгән идек. Табибның сорау астындагы хәрәкәтләндерүче нейрон шире дигән диагноз аларны дәва эзләп кайларга гына йөртмый. Әлфия бүген Төркиядә. Без
Кабат ярдәм сорап халыкка мөрәҗәгать итәбез. Тиники авылыннан Әлфия Хисамиева хакында әзерләгән хәбәребезне исегезгә төшерәбез. Саба үзә хастаханәсендә ашыгыш ярдәм хезмәтендә фельдшер булып, күп кешеләргә ярдәмгә ашыккан Әлфия Рифкат кызы үзе бүген зур ярдәмгә мохтаҗ. 2018 елдан аякларында үзен сиздергән авырту аны хәзер хәрәкәтсез калдырган. Башта аксаклап, аннан үрмәләп йөрергә азапланган булса, бүген инде ул ире Фидейлнең ярдәменнән башка коляскага да утыра алмый. Аяклары тыңламыйлар, куллары да көннән-көн егәрен югалта. Күп санлы тикшерүләр, дәвалануларның да бернинди нәтиҗәсе булмый шул. Коляскада утырсам да риза идем инде. Куллар эшләмәй башлады. Гәүдәләр тотмый башлады. Мәскәү табибларының сорау астындагы хәрәкәтләндерүче нейрон чире дигән диагнозы аларга һаман сайын артка тәгәрәгән сәламәтлек белән килешеп яшәргә тынгы бирми. Менә шул урау юллар бүген гаиләне Төркиягә китерә. Әлфия белән Фидейлне Аджибадым Таксим табиблары кабул итә. Неврология бүлегенең иң дәрәҗәле табибы Мустафа Секин Әлфияне үз күзәтүе астына ала. Күп санлы тикшерүләр үткәрелә, анализлар бирелә. Bacaklarını karnına doğru çekmeye çalış. Ноги надо в сторону живота потянуть, к себе. Постарайтесь. Табиб төгәл диагнозны куя. Кичекмәстән дәвалау кирәклеген әйтә. Хәзер алга таба 2-4 атналык дәвалау курсы билгеләнә. Аңлашыла, моның артында зур күләмле акчалар ята. Гаилә Төркиягә дә халык ярдәме белән җыелган акчаларга килде. Алга таба дәвалану өчен мондый суммаларны күтәрү аларның үзләренә генә берничек тә мөмкин түгел. Без Төркиядән Фидейл белән телефон элемтәсенә чыктык. Biz хәзергесе вакытта Стамбул шәһәренең Аджибадым Таксим клиникасында тикшерүләрне узып бетердек. Форсаттан файдаланып, шушы эш барышында безгә ярдәм күрсәткән барлык кешегә дәгән зур рәхмәт сүзләрен һәм рәхмәт хисләрен җиткереп үтәсе килә. Кызганычка каршы, клиникада безнең Россиядә куелган диагнозны подтверждай иттеләр. Һәм инде диагноз куелу белән бергә лечение дагын тәкъдим ителде. Төп дәвалаучы препарат булып Радикава дигән система белән агызыла торган дару тора. Кызганычка каршы, әлеге препарат бу көннәрдә Төркиянең Аджибадым клиникалары системасында юк. Без заявкаларны биреп акчаларны түләгәннән соң әлеге препарат Германиядән кайтачак. Инде бәяләренә килгәндә 2 атналык курсны узу өчен 400 меңлек әлеге препарат кирәк. Һәм инде клиникада стационар шартларында ятып алыр өчен 1 миллион 700 мең сум акча түләү таләп ителә. 2 атналык курсны узу өчен безгә 2 миллион 100 сум акча кирәк. Һәм әлеге процедураны 6 ай эчендә 2 атна дәвалану, 2 атна ял белән 6 мәртәбә узарга кирәк. Инде күргәнегезчә, бу суммалар бик зур чыга. Әлеге акчаларны инде туганнар белән дә, ил белән дә җыеп бетерү мөмкин әйбер түгел. Һәм инде без зур өметләр баглыйбыз Россиядәге чит ил клиникаларының филиалларына һәм чит илләр белән эшләүче үзебезнең клиникаларга өмет баглап торабыз. Әмма инде мондагы төп каршылык булып әлеге препаратның, Радикава препаратының Россиядә официаль рәвештә теркәлмәве тора. Клиникада Радикава препараты юк дип тормадылар инде. Без хәзергесе вакытта арзанрак, әмма шушы чирнең таралуын тыеп тора торган Рилутек препаратын кулланып һәм физиолечение алып дәвалау курсын башлап җибәрдек. Бүгенге көндә безнең инструкторлар физиотерапия уздыралар.
Дөньяда изге күңелле, чит кешенең кайгысын аңлап, хәлгә керүче кешеләр бик күп. Аларның үзләреннән өлеш итеп керткән матди ярдәмнәре белән могҗизалар булып Әлфия Хисамиеваның хәле яхшырачагына бик тә ышанасы килә. 3 балалары әниләренең сауыгып кайтуын сорап дугалар кыла. Алар әтиле-әниле бәхетле көннәрен күпме көтәргә дә риза. Ул көн җитсен генә. Һәм без бу көннәрне якынайтуга үз өлешебезне кертә алабыз. Ярдәм тартмалары Саба, Күкмара, эре сәүдә нокталарына да куелган. Онлайн күчерүләр өчен реквизитлар экранда күрсәтелгән. Гомерен халкыбызның сәнгатен, мәдәниятен саклауга, үстерүгә багышлаган һәркем бүген һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Шәршәмбе көнне район мәдәният йортында кешелекнең рухи дөньясын яктыртып, тормышыбызга матурлык бүләк итүчеләрнең слеты узды. Саба дуканнары телевидениесе аша туры эфирда күрсәтелгән әлеге чарадан Диләрә Җаббарова хәбәре. Яз фасылы әйләнә-тирә дөньяны ничек үзгәртсә, мәдәният тә кешене нәкъ шулай ук рухландыра, аның күңелендәге иң яхшы сыйфатларны һәм иҗади мөмкинлекләрне уята. Нәкъ менә мәдәният хезмәткәрләренең күп көч таләп итүче көндәлек хезмәте рухият, әхлаки хакыйкать һәм матурлык башлангычын саклап калуда ярдәм итә. Чара район мәдәният бүлегенең 2021 ел эш нәтиҗәләрен яктырткан презентацион чыгыш белән башланып китте. Залда утыручылар районыбызның сәнгатен үстерүдә, гореф-гадәтләрне саклауда, данын еракларга таратуда, яшь буынны тәрбияләүдә лаеклы һәм мактаулы хезмәт куелганына тагын бер кат инанды. Мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин хезмәттәшләре алдында торган бурыч йөкләмәләрне атады. Безгә нинди генә концерт һәм мәдәни чаралар оештырсак та, алга таба татар халкының озын көйләрен башкару традициясын югалтырга ярамый икәнне белеп эшләргә кирәк. Бүген әллүки, тәфтиләү, зиләйлүк, Мәдинәкәй кебек җырларны башкару традициясын дәвам итүне үз алдыбызга максат итеп куярга кирәк. Дөрес, бүген көндә тамашачыны заманча язылган эштәлеге булмаган, ягъни кыска вариантта язылган, тырт-та-пырт дип әйтик инде, эстрада җырларын халык якын итә. Әмма шуны онытмыйк. Озын көй безнең асылыбыз булып санала. Өлкән буын композиторлар шедеврларны да озын көйләр йогынтысында иҗат иткәннәр. Шуның өчен яшьләрне халыкчан җырлар башкару традицияләренә өйрәтүне үзебезгә төп максат итеп куярга кирәк. Мәдәният хезмәткәре һөнәр генә түгел, ул сәнгать аша кешеләрнең күңелен, рухын дәвалаучы, дөньяга матурлык өстәүче. Биредә шын иҗат кешесе булмасаң, кешеләрне ярата, тәэсир итәрлек сүзләр таба белмәсәң, бирелеп эшләп тә булмый. 40 ел буе шушы өлкәдә хезмәт куючы, Яулаштау авылы мәдәният йорты җитәкчесе Гәүһәрия Әхмәтҗанова нәкъ шундыйлардан. Эшемне бик яратып эшләдем. Гомер буе, Аллага шөкер. Минем эшемдә инде гаиләм дә терәк булды. Һәм авылдашларның шундый оешкан төстә миңа һәрвакыт ярдәм итүе миңа терәк булды инде. Мин авылдашларыма да бик зур рәхмәт әйтәм инде. Җитәкчеләр дә һәрвакыт безнең эшне аңладылар, бик яратып эшләдек хезмәтебезне. Менә бездә инде бик күптәннән бирле, хәзер үзем эшләгәннән бирле музейбыз эшләп килә. Авыл тарихын өйрәнү музее. Һәм менә икенчесе, бер 5 ел элек без чәйнекләр җыя башладык авыл халкыннан. Чәйнекләре җыя башладык һәм инде аны менә әкренләп чәйнек музей итеп оештырып киләбез. Аллага шөкер, монда инде менә теләк бар инде бу музейны һаманда зурайтырга. Бүгенге көндә шул 100дән артык чәйнегебез бар. Менә мине ишеткәннәр башка төбәкләрдән дә китерсәләр, без бик рәхмәтле булыр идек чәйнекләрне. Бик яратып, бик киләсе килеп килдек бүген бәйрәмебезгә. Мин барлык хезмәттәшләремне барысында шушы һөнәри бәйрәмебез белән чын күңелдән котлыйм. Аларга саулык, сәламәтлек, иҗат уңышлары телим. Безнең җырчыларыбыз, биючеләребез һәрвакыт мәдәният йортларына агылып торсыннар иде. Халкыбыз күп булсын иде, безнең кичәләребезгә халык күп килсен иде, күп йөрсен иде. Минем теләгем шул менә. Мәдәниятны үз язмышына әверелдергән,
Күңел байлыгын халык белән бүлешкән һәр мәдәният хезмәткәре районда сәнгатьне үстерүдә үзеннән даими өлеш кертә. Һөнәри бәйрәмнәре алдыннан сәнгатькәрләр төрле дәрәҗәдәге дипломнар һәм грамоталарга лаек булды. Мәртәбәле кунаклар кулыннан бүләкләр кабул итте. 32 еллык хезмәт стажы булган Гүзәлия Әхмәтҗанова мәдәният өлкәсендәге тырыш һәм нәтиҗәле хезмәтләре өчен Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Ул җитәкләгән Иске Икшермә мәдәният йорты төрле конкурс-фестивальләрдә актив катнашу буенча 3нче урында. Хезмәтем шундый, ул үзе авыр булса да, менә халык белән эшләгәндә, сәнгатькә бирелеп эшләгәндә, ул шул хәтле җиңел дә авыр да дип әйтер идем инде. Мин ул һөнәремнән башка бөтенләй тормышымны күз алдыма китерә алмыйм инде хәзер. Инде менә бер караганда инде хәзер заманалар дагы шундый авырлашыбрак китте генә дип әйтергә кирәк инде, әмма ләкин барыбер менә шушы хезмәттән алган канәгатьләнү, аннан алган сөенеш шуның кадәр рәхәтлек китерә. Шуңа күрә инде без ул хезмәтне яратабыз. Гомумән мин генә түгел, бөтен менә шушы мәдәният өлкәсендә эшләгән хезмәткәрләр, алар бөтенесе дә бу хезмәтне ярата. Чөнки яратмасаң инде мәдәнияттә эшләп булмый. Шушы бәйрәм уңаеннан барлык мәдәният хезмәткәрләрен дә һөнәри бәйрәмнәре белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Аларга шушы тынгысыз, әмма дә мактауга лаек һөнәрләрендә зур уңышларга ирешүләрен теләп калам. Үзләренең һөнәрләрендә шулай янып иҗат итүләрен телим. Һәм гаиләләрендә иминлек, тынычлык, саулык, сәламәтлек теләп калам. Тормышымны җыр моңнан башка күз алдыма да китерә алмыйм, ди Лесхоз бистәсе мәдәният йортында тавыш режиссеры булып эшләүче Илфир Мөхәммәтов. Ул да тырыш хезмәте өчен мәдәният бүлегенең мактау кагазына лаек булды. Җыр моңга гашык булгач, җиңелрәк, эшләү дә җиңелрәк. Шул бергә эшлибез инде шул. Бу өлкәдә ничә ел хезмәт куясыз инде? Бу өлкәдә 12 ел хезмәт куям. Бик яратып башкарам. Мин хезмәттәшләремә шуны әйтәм, иң беренчедән саулык, сәламәтлек, бергә шулай дус тату, бергәләп, шу күңелле җырга, моңга үзебезне рухи яктан да баетып яшәргә язсын. Слетта катнашкан район башлыгы күңел җылыларын кызганмыйча, халыкка бүләк иткән өчен мәдәният хезмәткәрләренә зур рәхмәтен, изге теләкләрен җиткерде. Безнең элеккеге моңлы үзебезнең милли тотышны, җырлауларны, биюләрне, аларны бездән тора. Без аны саклап, ул хезмәте аның авыррак, күпкә авыррак. Сез булдырасыз, сез тырышасыз. Бик зур рәхмәт яңадан. Киләчәктә дә шулай берегез хөрмәтләп, матур итеп эшләргә язсын. Сез халыкны яратып, халык сезне яратып, сездән күп нәрсә тора. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының фәнни эш буенча проректоры Зилия Явгильдина бүләкләнүчеләр һәм залда утыручылар арасында безнең уку йортын тәмамлаучыларның шактый булуы сөендерә ди. Татар кино җитәкчесе Миләүшә Айтуганова районыбызда кино төшерү һәм татар киносы фестивален уздыру теләген белдерде. Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятны үстерүгә ярдәм фондының башкарма директоры Нурия Хашимова Саба халкына зур рәхмәтләрен җиткерде. Инде Саба ягы бик талантларга бик бай төбәк. Мәдәният ягыннан гына түгел, төрле юнәлешләрдә дә Саба районы бүген беренче алдынгы урыннарны алып тора республикабызда. Бу инде район җитәкчесенең халык белән бер юнәлештә эшләгәннең нәтиҗәсе дип әйтәбез. Рәис Нургаев, сезгә, сезнең халкыгызга бик зур рәхмәт. Алга таба да сау сәламәт булып, бергә куанып шатланып сезгә эшләргә, яшәргә насыйп булсын. Алабугадагы культура агарту көллияте директоры Әлфирә Әкбәрова авыл җирлекләрендә хезмәт куяр өчен киң профильле белгечләр әзерли башлаячаклары турында сөйләде. Слет алабугалылар алып килгән җырлы моңлы күчтәнәш белән дәвам итте. Концертта Алина һәм Азат Кәримовларның катнашуы бәйрәмне тагын да ямьләндерде.
Узган ялларда Соба Арена спорт мәктәбендә РСФСРның Тайстырның от казанган урманчысы, почет билгесе, Октябрь революциясы орденнары кавалеры Миннаханов Нургали Миннахан улы истәлегенә теннис ярышлары узды. Бөтен Россия буенча спортның бу төрен үз итүчеләр Соба җирендә 20-нче тапкыр җыелды. Теманы Әлфия Мәбәрәкова дәвам итә. Соба Арена спорт мәктәбендә РСФСРның Тайсырның от казанган урманчысы, почет билгесе, Октябрь революциясы орденнары кавалеры Миннаханов Нургали Миннахан улы истәлегенә 2010 елда туган һәм аннан да яшьрәк малайлар, кызлар, ир-атлар, хатын-кызлар арасында өстәл теннисы буенча 20-нче ачык шәхси команда бөтен Россия ярышлары булып узды. Ярышлар 2 көн дәвам итте. Анда Рәсәйнең 21 субъектыннан, Татарстанның 31 районыннан барысы 230лап спортчы килгән иде. Ярышларның ачылышында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннаханов, Россия президенты ярдәмчесе, Россия өстәл теннисы федерациясы җитәкчесе Игорь Левитин катнашты. Собада спорт уеннарын бик яраталар. Яшьләр дә, өлкәннәр дә, мәктәп укучылары да бу төр спортны үз итә. Бөтен Россия ярышлары үткәрерлек спорт сараебыз булуы да безнең өчен зур мәртәбә. Со слов Игоря Евгеньевича Левитина, который является вице-президентом Олимпийского комитета Российской Федерации, он пожелал сегодня участникам турнира, чтобы этот турнир уже в следующем 23 году перерос в международный. Я с гордостью скажу, что мы сможем, и мы сделаем, чтобы этот турнир был международным. Район теннисчылары һәр елдагыча бу ярышларга зур хәзерлек белән килә. Теннис түгәрәкләренә йөрүчеләр үзләрен команда беренчелегендә дә, шәхси беренчелектә дә сынап карыйлар. Фарход Усмановичның тешен кысып әйткән сүзләре рас килде бит җәмәгать. Авыл районнарыннан килгән командаларның барсында җиңеп, Собалылар беренче урынны алды. Biz Ирак, Якутиядан, Бурятиядан килгән спортчылар белән дә очраштык. Наша команда прибыли всего 2 человека из республики. На самом деле я давно уже слышал, что есть такой хороший турнир вот в Богатых Собах, но никак не находилось времени вот поучаствовать. Вот сейчас появилось свободное время, я сразу прибыл. Края здесь очень красиво, природа очень хорошая. Вот были в столице, в Казани. Казань очень красивый город. Өстәл теннисы ярышлары быел 20-нче тапкыр уза һәм 20 ел рәттән катнашучылар да бар биредә. Просто пролетело как один день. Приехал с ребятами 20 лет назад на первый турнир. Вот, и пришлось отыграть 20-й юбилейный турнир. Ну, благодаря этому турниру много детей у меня, которые добились успеха очень хороших. Этот турнир их здесь заразил очень сильно. Вот, они начали заниматься. И каждый год, когда наступал март месяц, ребята спрашивали: Сергей Михайлович, когда мы едем в Богатых Собы на турнир? Вот, и многие ребята, вот этот турнир и как сподвиг на дальнейшее, как сказать, и на учебу, и на занятия настольным теннисом. Вот, ну, я считаю, что это просто, вот этот турнир памяти Миннаханова, это просто чудо. Многие люди как кардинально изменили свою жизнь благодаря этому турниру. Вот, так что только можно сказать очень хорошие слова. Вот, и такой зал шикарный построили сейчас, просто чудо. И в лесхозе тогда тоже неплохо все было, проводили так же. Я считаю, что нашему президенту, потом главе Раису Нургалиевичу большое спасибо за это все, как сказать, за организацию, за внимание к малым этим селам. Тоже в селе, на селе очень много детей играют, в районе, когда раньше не знали, что это такое настольный теннис. Многим столы подарили, очень много районам. Вот, и детки, я вот езжу по Тукаевскому району везде, вот по Мензелинскому я работал тоже. Дети играют с удовольствием и хорошо учатся, и, как сказать, очень хорошее направление настольный теннис. Всем желаю участвовать, играть и развивать настольный теннис в Татарстане и в России. Ярышларның соңгы көнендә уеннар аеруча кискен барды. Россия күләмендә иң көчле теннис осталары очрашты. Түбән Новгородтан Михаил Пайков бик яхшы таныш. Ул узган ел беренче урынны алган иде. Соба егете, дөнья күләмендә төрле турнирларда беренчелекне яулаган Саиди Исмаилов белән ике арада барган ярышны күзәтүе аеруча дулкынландыргыч булды. Көчле кул чабулар,
аяк дүбертәтүләр, сызгырулар аша Акшар йөреше Саиди Исмаиловка җиңү китерде. Конечно, я готовился в течение года, так как в прошлом году я проиграл в финале. И для меня этот турнир очень важный. И я здесь всегда хочу показать самый лучший теннис и порадовать поклонников, так как я из Сабинского района. И вот это поражение, оно сидело у меня внутри, поэтому я очень сильно готовился, чтобы именно реваншироваться в этом году. И, конечно, я сейчас рад, что удалось победить. Сейчас в дальнейшем буду готовиться к чемпионату России, который состоится на следующей неделе. Сабада теннис уйный беләләр анысы. Россия күләмендә үткәрелүче турнирлар халыкара дәрәҗәсенә күтәрелер дибез. Соңыннан үзенең уенчыларга карата соклануын яшермичә, Рифкат Минниханов булай диде. Мен мында гына ойладым. Мен алдан сұраған ем, ничек булышырга кирәк түгел. Без районнарга айрым будан дип булмый, бездән була 13,31 районга һәр беренче пьедесталда торалар, беренче, икенче, өченче. Аларга тагы 10,000, то есть 3 район ала 20,000, 28 район ала 10,000. Районнарга без күчерәбез. Теннис уеннарын күзәтергә Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты, физик культура һәм спорт комитеты рәисе урынбасары Әмир Хамитов та кайткан. Мне посчастливилось побывать на открытии, на закрытии юбилейных 20-х игр по первенству России смешанные пары по настольному теннису. Меня пригласил Раис Тунгалевич как депутат Государственной Думы, который за мной закреплена Республика Татарстан. Показали район, очень активно район процветает, очень много спортивной инфраструктуры. Молодежь не спешит уезжать из района, все остаются у себя. Так что все прекрасно, мне все понравилось. Большое спасибо и организаторам, и администрации, и президенту республики. Все было сделано и проведено на высшем уровне. Инде җиңүчеләр турында. Әлеге турнир сабаларга шын җиңүләр, шатлыклы мизгелләр китерде. Без аларны кайнар котлыйбыз. 19 март суасты кемәсендә хезмәт итүчеләр көне иде. Әлеге датаның сайлануы 1906 елда Николай II указы белән суасты кемәләренең хәрби флот суднолары классификациясенә кертелүе белән бәйле. Районыбыз диңгезчеләре үзләренә бәйле һәр бәйрәмне көтеп ала. Бу көндә алар очраша, радиодан чыгыш ясый һәм 4нче ел рәттән көрәш турниры уздыра. Суасты кемәсе диңгездә хезмәт иткән егетләрнең төп максаты үсеп килүче яшь буында ватанга карата хөрмәт, мәхәббәт тәрбияләп, хәрби бурычның никадәрле мөһим икәнлеген аңлату. Диңгезгә иң көчле, сәламәт, чыныккан егетләрне генә алалар дип билгеләп үтте район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов чараның тантаналы ачылышында. Сабада диңгез күргән егетләр түгел, бөтенесе барып, шушы хәрби флотта хезмәт итеп, диңгездә булып кайткан җегетләр, игешеге юк диңгездән. Шуңа күрә сезләр андый әйберләрне күрәсез дип шәп кала. Келәмдә сабаллар гына түгел, күрше Теләче, Кукмара, Балтач һәм башка район спортчылары да бил алышты. Иганәче һәм оештыручыларның финанс ярдәме белән җиңүчеләргә бүләкләр дә әзерләнгән. Бүгенге шушы бәйгедә исән саулыкны көрәшсеннәр, мотор көрәш күрсәтсеннәр, гадел көрәш күрсәтсеннәр, имганүләрсез лайыклы үзләренең урыннарын алсыннар иде. Хезмәт иткән егетләр күп җыеламы бүген безнең Аллаһка шөкер хайран җыелабыз хәрби диңгез флоты ветераннары, араларында шып-шып подполковниклар да бар. Аларны поддержать өчен без дә килдек менә. Шул җыелабыз, хайран җыелабыз. Районда барлык спортчыларны катнашырга тырышабыз. Шакырган 20 февральдә үтеп киткән, Теләче районында үтеп киткән 20 февральгә багышланган футбол турнирында катнаштык. Үзебезнең футбол командабыз белән. Алган барлык шакырган чырларга катнашырга тырышабыз. Байлар сабасында яшәүче Фәрит Шайдулов атом суасты кемәсендә хезмәт иткән. Армия сафларына ул 1972 елда чакыру ала. Атлантик океанда бер тапкырда өскә күтәрелмичә, иң күбе 3 айлык автоном йөзүдә булалар. Лектем Ленинградка учебкага, военный морской флотның учебкасына. Анда булдык 8 ай. Укыдык анда гидроакустика. Аны
ничек әйтәләр, аны ул гидроакустик, это уши и глаза корабля дип. Шул. Менә анда 8 айдан соң киттек без Северный флотка. Северный флотка лектик, Мурманскига, поселок Гаджиевога. Служить там атомной подводной лодкада. Тоже булды төрле хәлләр, но бердә үкенмим. Хәрби бурычын намуслы һәм җиренә җиткер башкарганы өчен Фәрит Шайдулловка Татарстан Республикасы хәрби диңгез җыены Советы рәисе Шәүкәт Сунгатовның рәхмәт хаты тапшырылды. Спортчылар арасында иң гадел көрәшче, тамашачы мәхәббәте, иң яхшы техник алым, иң кечкенә көрәшче исеменә лаек булучылар да ачыкланды. Бил алышу 11 үлчәү категориясендә үтте. Без аралашкан Кукмара районы егете Рамазан Степанов бу бәйгегә 4нче ел рәттән килә. Быел 45 килограммда көч сынашып, 2нче урынны алды. Мин 6 яшьтән каршы башладым, минем 1нче, 2нче, 3нче урыннарда бар. Республика күләмендә урыннар алганың бармы? Анда да юк. Менә әлеге ярышта уңышларга ирешкәнең булдымы? 4 ел рәттән киләсең син. Бар, булганы бар. 2нче урыннар алды. 1нче урыннарда бар, 2дә бар. Саба егетләре Тимирхан Әхмәтов, Ильяс Габдрахманов, Ислам Ибатуллин, Нияз Халиуллин, Артем Варламов үз авырлыкларында батыр калдылар. Көннәр язга авышса да, чаңгы сезоны әле дәвам итә. Кичә Ямлы Саба яр буенда спорт сөюче гаиләләр арасында эстафета узышлары булып үтте. Без әзерләгән хәбәр. Шаңғы шуарга яратучылар өчен быел кыш бик узын булды. Ямлы Саба яр буендагы шаңғы трассасында әле яз килгән кебек тә түгел. Кичә Биредә районыбызның шаңғы спортын үз итүче гаиләләре очрашты. 14 яшькә кадәр балалары булган гаиләләр А һәм Б төркеменә бүленеп ярышты. Гаиләләр шаңғы ярышларында еш очрашып торалар. Шуңа да эстафета узышлары дустанә шартларда узды. Шаңғы белән ныклап шөгыльләнүчеләре булган кебек, спортны хобби иткәннәре дә бар иде. Мәсәлән, Иләбәрдән Нигъмәтҗановлар гаиләсе ел дәвамында спорт белән шөгыльләнәләр. Әйе, моңарчы ел сайын җәйге кышкы гаилә ярышларында катнашадыр. Моңарчы дагын өебездә һәрберебезнең дә шаңларыбыз бар. Мин күбрәк шаңғы белән шөгыльләнергә яратам. Аннан соң җәйге спорт төрләрендә бик яратам. Безгә күбрәк ял итү, яшәү чыганагы хобби дип әйтергә кирәк. Иң элек әти кешеләр 3 километрлы дистанцияны буйсындырдылар. Аннары әни кешеләр 2 километрга кузгалдылар. Балалар да сынатмады. Алар 1 километрны үттеләр. Кыз балалы гаиләләр арасында беренчелекне Мөбәрәковлар гаиләсе яулады. Ә малайлар катнашкан гаиләләр арасында Шакирҗановлар җиңүчеләр булдылар. 21 март үтте, көн белән төн тигезләште. Без бу вакыйганы Нәүрүз бәйрәме белән билгелибез. Төп күңел ачулар иртәгә 26 март көнне иртәнге сәгать 10-да Шәмәрдәндә башланып китәчәк. Ә район үзәге Байлар сабасында 27-се якшәмбе көнне шулай ук иртәнге 10-да Нәүрүзне бәйрәм итәчәкбез. Райондашларыбызны җыр бию, уен көлке белән үрелеп барган язны каршы алу бәйрәменә чакырабыз. Учакта пешкән пылау, карга боткасы, табада пешкән коймак белән сыйланырсыз, спорт уеннарында катнашып, рәхәтләнеп бер көч сынашырсыз. Бүләкләр шәп, алар җиңүчеләрне көтә. Барыгызны да Нәүрүз бәйрәмендә көтеп калабыз. Атна менә шундый вакыйгалары белән узып бара. Сезгә дип әзерләгән хәбәрләребез дә ахырына якынлашты. Җомга чыгарылышыбыз алга таба дәвам итә. Хәзер җырлы бүләк тапшыруы башланып китәчәк. Аның соңында эфирга үзебезнекеләр тапшыруы чыга. Безнең яңа проектның беренче кунагы Юлбат авылында туып үскән музыкант Рафинат Сәләхов булачак. Бездән аерылмагыз, Саба дулкыннары телевидениесе белән кичләрегез ямьле, күңелле үтсен.